Ат тояк кайдары Таһир Кусимовка. Ат тояк кайдары баскан ердер, ир аягы баскан ер булыр. Ер аягы ер башына атта сапкан, башкорт атлы асыл ир булыр. Ат тояк кайдары баскан ердер, хат аягы табыр ер микән? Ат тоягы баскас ул ердердән, ят аягы касыр ер икән. Ат тояк кайдары ир йөрәге, сит төяк кәйдәрде үз итмәс. Ирдең һүҙе илгә берәү булыр, ир асылы һүҙен йөҙ әйтмәҫ. Ат тояк кайдары һай тоягы, тояк кайға таяк иш булмаҫ. Тояк кайды тояк ҡына таныр, таяк уға маяк һис булмаҫ. Ат тояк кайдары һай тоягы, ир төяк кәйҙәре һай төйәге. Ат тоягы ир йөрәген тыңлар, ир йөрәге тыуған төйәген.